Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без бүтән дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерәбез. Бүген безнең программада ел нәтиҗәләре һәм киләчәккә планнар. Волгоградта Көньяк федераль бүлгесе очрашуы узды. Хөрмәтле коллегаларым, ачуланмагыз, әйбит. Әмма дә ләкин татар җәмәгатьләренең лидерлары татарча сөйли белергә тиеш. Шушында чыгып, ярты чыгышлы булса да, кәкере-мәкере булса да, уялык булса да татарча сөйләргә кирәк. Татар хатын-кызлары турында татарча комикслар. Казаннан Эльвира Хөснетдинова. Төп минем өчен проблема иде. Кайда менә бу зур тормышта сүрәтләрлек вакыйгат кабырга. Шуңа күрә һәрбер әсәремдә мин инде конфликт эзлидем, инде шундый бер вакыйга. Татар Каргаласы авылы мәктәбендә тарихи очрашу. 90 елны мәктәпне бетердек. Менә безгә 35 ел. Төп классыбыз шушы булды. Бик күңелле укыдык. Мәктәбебез бик әйбәт, хәзер дә бик әйбәт. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхразиевның федераль бүлгеләргә эш сәфәре дәвам итә. Бүген юлыбыз Волгоград өлкәсенә. Биредә Көньяк федераль бүлгесе татар иҗтимагый оешмалары активы белән очрашу узды. Утырышта 2023 елга нәтиҗәләр ясалды һәм 2024 елга планнар билгеләнде. Вакыйга урынында үз хәбәрчеләребез эшләде. Волгоград өлкәсенә булган эшлекле сәфәр истәлекле датага туры килде. Моннан 81 ел элек 1943 елның 2 февралендә Сталинград сугышы тәмамлана. Республикабыз вәкилләре Волгоград губернаторы Андрей Бочаров белән Дон аллеясендәге мәңгелек утка чәчәкләр куйды. Сталинград сугышы 200 көн һәм төн дәвамында барган канкойгыч мәхшәр. Бөек Ватан сугышының иң мөһим һәм иң зур бәрелеше. Ул 100 000 квадрат метр мәйданга сузыла. Ә Мамай курганы 1942-1943 елларда Сталинград сугышы вакытында булган каты бәрелешләр урыны. Бүген биредә Сталинград сугышы каһарманнарына Ватан ана чакра төп һәйкәле белән мемориаль комплекс урнашкан. Мамай курганында берничә туганнар каберлеге һәм шәхси каберләр бар. Бөтенесе 35 000 кеше күмелгән. Билгеле булганча, Сталинград өчен сугышта ТАССРдан 50 000-нән артык кеше көрәшә. Аларның 22 000-нән артыгы шушы яуда ятып кала. Биредә Волгоградта һәлак булган татарстанлылар хөрмәтенә куелган истәлек тактасы да бар. Ул Мамай курганында 2015 елда ачыла. Я айюхаллазина аману стаину биссабри вассалах. Бүгенге көн тагын бер вакыйга белән истәлекле булды. Волгоград өлкәсенең Широков хуторында тагын бер татар солдаты Шәйхрази Арсланов исеме мәңгеләштерелде. Аның исеме туганнар кабере үстендәге һәйкәлгә уелды. Ул шушы җирләрдә Сталинград өчен барган сугышта һәлак булган. Кто-то один из мудрецов в свое время сказал, что соңгы солдат җирләмичә сугыш бетми дигән гыйбарә бар. Бу шул сүзләргә дәлил. Без үзебезнекеләрне ташламыйбыз, ташламадык та. Күреп торасыз, 81 елдан соң да батырларыбызны данлау дәвам итә. Инде Көньяк федераль бүлгесе татар иҗтимагый оешмалары активы белән очрашуга күчик. Ул Волгоград өлкәсе халык иҗаты үзәгендә башланып китте. Бүген Волгоград өлкәсендә 23 000 милләттәшебез гомер кичерә. 6 татар авылы бар. Халыкның милли үзаңы көчле. 20 ел дәвамында халык сүзе дигән татар газетасы чыга. Волгоградның 2 урамы Муса Җәлил һәм Габдулла Тукай исемнәрен йөртә. Якшәмбе мәктәпләре бар. Олылар һәм балалар өчен ансамбльләр эшли. Һәр ел сайын Сабан туйлары өлкә дәрәҗәсендә уза. Татары населяют Волгоградскую область. Татарлар Волгоградта инде 250 елдан артык гомер кичерә. Күбесе чыгышлары белән Саратау, Пенза, Ульяновск, Татарстаннан. Татар оешмасы 1989 елда барлыкка килде. 10 елдан соң ул Волгоград өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәрияте дип үзгәртелде. Адыгейдагы милләттәшләребез турында Юнус Хәйров сөйләде. Әлеге төбәктә 2 татар авылы бар. Дуслык татар оешмасы 1991 елдан эшли. Хәзерге вакытта бер 50 кеше актив бар. Бүтүнебез тырышабыз, татар мәдәниятен күрсәтергә. Хотелось бы насчет Сабантуя тоже, чтобы, потому что на территории Республики Адыгея уже 20 лет не было Сабантуя.
хотелось бы, чтобы провести. Әміне Әстерхан өлкәсенең сабан туйлар үткәрү буенча тәҗрибәсе зур. 2023 елда аларда узган Бөтен Россия авыл сабан туенда 64 мең кеше катнашкан. Еще одной особенностью нашего Сабан туй белән бергә халык сәнгате осталары катнашында фәнни-гамәли конференцияда үткәрдек. Конференцияда 300-дән артык кеше катнашты. Сабан туй эш мәйданында булсын иде дигән теләктәбез. Әстерханда Дуслык татар иҗтимагый оешмасы 35 ел дәвамында уңышлы гына эшли. Максатыбыз татарлыгыбызны саклау, милли үзаңны югалтмау диялар. Шуның өчен бездә инде бик күп эшләрне алып барабыз. Балалар үзләренең телен белсеннәр. Бездә берничә мәктәптә бер мәктәп бездә Габдулла Тукай исемендә татарча телен 1-нче класстан 11-нче класска өйрәнә башладылар. Ростов өлкәсендә 5 ел дәвамында татар якшәмбе мәктәбе эшли. Бүген анда 35 бала белем ала. Җирле радиода татар теле дигән проект эшләгәннәр. Һәр юнәлештә дә үзебез үрнәк күрсәтергә тиеш дигән фикердә Ростов өлкәсе вәкиле Марсель Бәдгатдинов. Ана телебезне онытып бару һәм кулланмау безнең өчен бик зур бәла. Менә бүген шушы җыелышта да хөрмәтле коллегаларым, ачуланмагыз, әйбит. Әмма да ләкин татар җәмәгатьләренең лидерлары татарча сөйли белергә тиеш. Шушында чыгып, ярты чыгышны булса да, кәкере-мөкере булса да, уялык булса да татарча сөйләргә кирәк. Васил Габдулгазович, безнең киләсе елда, менә 24нче елда ана телләрен саклау үзәге Каюм Насыйри үзәгенең бүлекчәсе ачылырга дигән без тәкъдим белән чыккан һәм министр артында бездә хат бар. 23нче елда Азербайҗанда, 24нче елда Ростовта ачабыз дигән. Моның өчен безнең татар үзәгендә бөтен мөмкинчелекләр бар. Бөтен мөмкинчелекләр бар. Һәм дә инде 2 укытучыбыз бар. Бүген көндә мин хәзер монда килер алдыннан гына элемтәгә чыгып сөйләштем дә, артка бирә башладылар. Артка бирә башладылар, чөнки шундый тәкъдимнәр бар, СНГ илләрендә күбрәк ачырга дигән. Сездән бу турыда ярдәм сорыйсыбыз килә, әзрәк ничек бу хәлне уңай якка хәл итәргә икән? Бер-бергез белән сөйләшеп, аралашып, син моны ничек эшлисең, миңа бусын эшлим менә, каян табарга, әсбаб табарга, сабан туй ничек үтәргә дигән бөтен нәрсә белән. Но бу әсбаблар турында мин әйтәм инде үзебезнең Марсель дуска да, әгәр дә бүгенге көннән башлап тагын әсбаблар сорап әйтә башлыйлар икән, я это уже буду воспринимать как недоработку руководителя, потому что мы уже несколько лет назад приняли человека в должности заместителя руководителя исполкома Всемирного конгресса татар. Хазранда Разиль Ринатович работает. Ежегодно на 3 миллиона мы выпускаем учебники, раздаем их по всем федеральным округам. И поэтому спокойно пишите заявку. Татар оешмалары вәкилләренең чыгышларына йомгак ясап, Милли шура рәисе делегатларны җирле хакимият белән эшләргә чакырды. Шулай ук татар оешмаларына диния нәзарәтләре, эшкуарлар белән тыгыз бәйләнеш булдырырга кирәклеген ассызыклады. Чара концерт программасы белән дәвам итте. Шулай ук милләттәшләребез Бөтен дөнья татар конгрессының татар милләтенә күрсәткән улы хезмәтләре өчен медальләре, мактау грамоталары белән бүләкләнделәр. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Волгоград өлкәсе. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә татар хатын-кызлары турында татарча комикслар. Казаннан Эльвира Хөснетдинова. Төп минем өчен проблема иде, кайда менә бу зур тормышта сүрәтләрлек вакыйгат кабыргайм. Шуңа күрә һәрбер әсәремдә мин инде конфликт эзлидем, инде шундый бер вакыйга. Татар Каргаласы авылы мәктәбендә тарихи очрашу. 90нчы елны мәктәпне бетердек. Менә безгә 35 ел. Төп классыбыз шушы булды. Бик күңелле укыдык. Мәктәбебез бик әйбәт, хәзер дә бик әйбәт. Татарстан Республикасының Милли китапханәсендә татар хатын-кызлары дигән татарча комикслар тәкъдим иттеләр. Җыентыкта 4 танылган нәфис зат турында хикәяләр тупланган. Алар беренче татар хатын-кыз артисты Сәхип Җамал Гыйзатуллина Волжская, беренче татар хатын-кыз композиторы Сара Садыкова, беренче татар хатын-кыз математик Сара Шакулова, беренче татар хатын-кыз пилот Советлар Союзы каһарманы Мәгъүбә Сыртланова. Эльвира Хөснетдинова дәвам итәр.
Алар сәләтле, алар беренче, алар башка татар хатын-кызларына юл ачучы нәфис затлар. 19 гасырның уртасына кадәр хатын-кызның күп нәрсәгә хокукы булмый. Югары белем алырга да рөхсәт юк. Ә бит милләт киләчәге беренче чиратта мәгърифәтле аналарга бәйле. Бу хакта Шиһабетдин Мәрҗани, Ризаддин Фәхретдин кебек алдынгы карашлы шәхесләр дә сүз кузгата. Укырга керү, эшкә урнашу кебек мәсьәләләрдә авырлыклар күргән, төрле өлкәдә юл ярып барган хатын-кызлар турында китап чыгару татар хатын-кызы Регина Гаязова идеясе. Татар теле бала үстерәсе килсә инде 3 яшькә хәтле беренче телне өйрәнеп бетергәнче итеп бала белән өйдә утырырга кирәк. Мин бала белән утырганда инде уйланып киттем. Мин мәсәлән утырам 3 ел буе, минем карьерада каядыр китә, перспективалар да югала. Мин уйлыйм, мәсәлән, кайсыдыр хатын-кызлар мәдәният өлкәсендә проектлар аша татар телен, гореф-гадәтләрне саклыйлар. Кемдер өйдә утырып телне камилләштерә инде, балаларга бирә индеме. Татар хатыннарның казанышлары турында күп сөйләнми. Алар ничектер пәрдә артында кала дим инде. Шуңа күрә минем менә хатын-кызлар турында сөйләш килә башлады. Китапта 4 хатын-кыз, 4-се 4 өлкәдә танылу алган. Һәрберсенең тормышы да, эшчәнлеге дә китаплар язарлык, диссертацияләр якларлык. Минем өчен проблема иде, кайда менә бу зур тормышта сүрәтләрлек вакыйгат кабырга. Мин яза алмыйм бит инде. Волжская туды менә бу вакытта барды үсте, уйлыйм инде. Кызык түгел бит инде. Шуңа күрә һәрбер әсәремдә мин инде конфликт эзлидем, инде шундый бер вакыйга, мәсәлән, Волжская сәхнәгә чыгуы әлбәттә кызык иде. Икенче анда вакыйга качанга Мәрьям Искәндәрова исемле ханым, аңа тәкъдим итә ташлау өчен театрны менә бар ресторанында бирсен, әйме теге таныштырмы кирәк булган кешеләр белән булган. Һәм Волжская кирәк миңа сезнең билегез, менә театрны мин сайладым. Мәсәлән, Садыкова турында мин шаккаттым 48 елда аны опера театрына куйганнар икән. 45 яшендә, без улыбызны сарысы бик атаклы композитор, ләкин ул композитор булган әле, 51нче елда ялгышмасам, 48 яшендә Кашифа Тумашева аңа теге беренче заказ биргәндә. Әле ул җырчы булып билгеле булган. Һәм минемчә 45 яшьтә гомумән үзенең тормышын үзгәртү бик зур адым, әйме. Әйтик, 1887 елда Рязань өлкәсе Касыйм шәһәрендә булачак математик, механик, профессор, мөгаллим Сара Шакулова туа. Россиядә хатын-кызларга югары уку йортлары ишекләре ябык икәнен аңлап, Парижга киткән ул. Һәм Сорбонна университетын тәмамлаган беренче татар хатын-кызы була. Обо всех остальных героинях из 4 представленных я слышала. Персонажларның күбесе турында ишеткәнем бар иде, тик Сара Шакулованы гына белми идем. Бу мине тагын да кызыксындырды. Аның турында күп укыдым. Ул бик көчле персонаж. Аннан көчле лидерга да әйләнә. Татарстан Казандагы мәгариф өчен бик күп эшли. Монда аның үсеш юлы күрсәтелә. Аның турындагы рәсемнәрне яшүсмерләргә дә кызыклы булырлык итеп ясарга тырыштым. Интересно даже подросткам. Рәсемнәрдән шуны күрсәтергә мөмкин. Сара Шакулованың баштагы йомшак карашы соңыннан көчле холыклы хатын-кызлыкына әверелә. Һәр рәссам персонажны үзе сайлап алган. Әйтик, беренче татар хатын-кыз пилоты дошман гаскәрләрен юк итү өчен очкычы белән 780 очыш ясап, 190 тонна бомба ташлаган Мәгъүбә Сыртланова. По 2 очкычын һәм анда очучы кызларны алманнар төнгө убырлар дип атаган. Һәм бу персонажга рәссамнар арасыннан мистик сюжетлар яраткан Арина Филиппова алынган. Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжскаяга килгәндә беренче профессиональ татар актрисасының һәр чыгышы вакыйга буларак кабул ителгән. Ул театрны бөтен тормышы дип санаган. Уфада Нур татар труппасын оештыра. Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжскаяны нәкъ менә Уфада яшәүче Наталья Якунина кәгазьгә төшергән. Беренче татар композиторы Сара Садыкованы ясаучы рәссам Руслан Ибраһимовның да калфаклы сандугачыбызны сайлавы очраклы түгел. Безнең гаиләдә Сара Садыкова белән бәйләнеш бар иде. Безнең нәнәй аның белән таныш һәм хәтта дуслар булдылар, әйтергә була. Ул күп хәтерләр сөйләгән иде. Ничек алар таныштылар, күңелле итеп, ничек алар аннан соң аралаштылар, нинди маҗаралар булды. Шундый бик шуңа күрә минем Сара Садыкова бераз үземчә шундый эмоциональный мөнәсәбәт барлыкка килде. Гомумән комикска шул яктан карыйм, ул минемчә раскадровка кинога.
Әлеге китап 2 грант оту нәтижәсе. Идея авторы Регина Гаязова Казан мэриясының үз телем балалар һәм яшьләр өчен проектлар конкурсында һәм Санкт-Петербургта узган Мастера академиясы грантына лайык була. Комиксларны 1 ел әзерлиләр. Рәсемнәрдә тарихи биналар да бар. Аларны дөреслеккә туры килерлек итеп сүрәтләүдә мөһим була. Гомумән, рәссамнар чорны җентекләп өйрәнгән. Ул вакытта булган технологияларны белергә кирәк. Ул вакытта булган киенү рәвешендә белергә кирәк. Гомумән, bütün ул вакыттагы bütün тормышны белергә кирәк, тормышның эченә керергә кирәк. Шулай иткән вакытта гына алар комиксны ышандырырлык итеп һәм тарихи хакыйкатькә туры килә торган итеп ясаячаклар. Рәссамнарга карата бары тик рәхмәт сүзләре генә. Алар чорны да өйрәнгәннәр, алар үзләренең героиняларын да өйрәнгәннәр. Алар фото белән тиңдәш дәрәҗәдә итеп ясаганнар. Текстлар да анда аларның характеры да күренә, әлбәттә рәсем белән бергә инде ул. Анда аларның тормышларындагы авырлыклар да күренә. Бу Рәдиф Кашапов белән Регина Гаязованың 2нче татарча комикслар китабы. Беренчесен бигрәк тә туристлар яраткан. Комиксларның үзенчәлеге дә шунда. Телне белмәгән очракта да рәсемнәр ярдәмендә аңларга күпмедер дәрәҗәдә телне өйрәнергә дә мөмкинлек бирә. Татар хатын-кызлары турындагы комикслар 2000 тираж белән басылып чыккан. Әлеге татар гаиләсенең киләчәктә дә бу эшне дәвам итү нияте бар. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Элекеге укучылар һәм укытучыларның очрашу бәйрәме февральнең 1нче шимбәсендә төбәкнең барлык белем бирү учреждениеларында ел сайын уза. Бу көнне Татар Каргаласы авылы мәктәбендә төрле елларда белем алучылар, укытучылары һәм сыйныфташлары белән очраша. Быел очрашу кичәсе уку йортының юбилее белән дә бәйле иде. Урта гомуми белем бирү мәктәбе бинасы төзелгәненә 50, Салада уку йортының урта мәктәп булып эшли башлаганына 85. Программада очрашулардан тыш мәктәп буенча экскурсия, концерт каралган иде. Сүз Фирүзә Әбсәләмовага. Мәктәп директоры итеп куелган Тәүхидә Фәрит кызы Низметдинова 22 ел монда эшли. Ул җитәкче булып хезмәт иткән мәктәп еллары тарихында якты хатирәләр, матур традициялар кала. Безгә бу колхозыбыз салып биргән шушы зур 3 этажлы здание безгә ул бик зур ганимәт булып тора. Бездә бүгенге көндә 700 бала укый. 100 кеше эшли, аның 58-е укытучы. Зур мәктәп, күңелле мәктәп. Әлбәттә, Оренбур җирлегендәге иң зур татар авылында белем бирүче уку йортының тарихы 50 ел белән генә шикләнми. Ул бик борынгы. Архив документларыннан билгеле булганча, җирле татар халкы өчен 18нче гасыр урталарында Саланың 9 мәчете каршында шул ук кадәр белем учагы, мәдрәсә эшләп килә. 1941 елны авылда урта гомуми белем бирү мәктәбе ачыла. Шулай ук яңа фәннәр укытырга дип бер төркем югары белемле яшь мөгаллимнәр дә киләләр. Соңгы елларда белем учагы бик нык үзгәрде, заманча җиһазландырылды. Бу көнне укучылар төрле елларда мәктәпне тәмамлаучыларның истәлекләрен, котлау сүзләрен, теләкләрен тыңладылар. Февральнең 1нче шимбәсендәге мәктәпкә багышланган бәйрәм күргәзмәләре фотозонада ямстады. Беренче булып үз ишекләрен кунакларга мәктәп китапханасы ачты. Укытучыларның яраткан китапларыннан торган стендта урын алган иде. Мин шушы мәктәпне тамамладым һәм шушында укып кайткач эшкә урнаштым. Китапханәчесе булып уже эшлим күп еллар инде. Эшемне бик яратам. Үземнең йортымда кебек күрәм шушы мәктәпне. Тән түгел безнең тәрәзә капкачын, оя итте минем сөйгән карлыгачым. Ул көн буе авызы белән баушык ташый, баушык белән матур итеп оя ясый. Музей экспозициялары янындагы татар йорты почмагы күренешләре янында бәйрәмгә килүчеләрне Данир Апачев көтте. Ул мин татар телен мәктәптә укыйм һәм туган телемдә, гаиләмдә сөйләшәм. Бәйгесендә җиңүчеләрнең берсе иде. Әти белән әни миндә татарлар. Барсымным, аңарга 9 яшь. Укыйм мин 6нчы В сыйныфта. Миңа 12 яшь. Укытучылар коллективында барысы да диярлек шушы мәктәптә белем алып, соңрак белгеч булып кайтучылар. Шуларның берсе 20 елга якын география фәнен укытучы Лилия Илдар кызы Әхмәтова.
Мен бұл Қорға мектебін 1989 елны тәмамладым. Біздің класс бик дос болды. 2 озақы елны 9-10 класс болды. Біздің класс жетекшіміз Фируза Ахсанова болды. Бізге бик көңілі болды ол еллар. Мында көресіз бик мотор біздің Оренбург өлкәсе картасын. Мында біздің Соқмар ауылында көріп була, Оренбург шәһәрендә көріп була. Карта көбірек туризмға бағышланған. Біз балалар белән проектлар ясыйбыз, үзебезнең өлкәгә багышланган. Элеккеге сыйныфташларының һәр вакыт искә төшерерлек хатирәләре байтак булды. 90-нчы елны мәктәпне бетердек. Менә безгә 35 ел. Төп классыбыз шушы булды. Класс җитәкчебез Гафарова Мунира Гөлмәдиновна булды. Бик күңелле укыдык, мәктәбебез бик әйбәт, хәзер дә бик әйбәт. Үземнең балаларымдан битерде шушы мәктәпне 2 поколение. Үземнең кызым да хәзер 3нче сыйныфта укый. Мәктәп үзгәрмәде. Балалар гына 2нче төрле. Ниндиләр? Шоклар. Абдулла Абдрахманович Насыйхов. Менә ничә елдан соң уйлыйм да бик яхшы кеше булган икән дип. Шундый хулиган классны шундый мотор итеп безне нигә выпустил. Әмнә 50 ел элек 1нче сыйныфка килүчеләрнең берсе бүген инде Сокмар районында баш табиб Марат Гали улы Мамбетов була. Мәктәп еллары укытучылар, 1нче мөһим дәресләр, уңышлар һәм киләчәккә планнар турында сораштык. Укытучыларыбыз һаман истә барысы да. Иң беренче укытучы Исмагилова Мариям Шигаповна шамыл пенсия китте. Бектимир Римма Тимирзянова безне начальник школада чыгарды. 4нче класста минемә тигем классный руководитель булды Мамбетов Гали Менгалевич. 5нчедән 8нче класска хәтле Кызылгашева Аграфена Петровна. Ол бездә парда английский язык и класс җитәкчесе булды. Бик кызык укытучы, һаман аны искә алабыз яхшы итеп, чөнки класс сәгатьләрендә английчә үткәрелер. И дневникта язулар да тоже английчә кылдыр. Шушы мәктәптә минем әнием бик күп еллар рус теле һәм рус литературасын преподавать итте. Этнокультурный национальный компонент миңа бик охшый. Татар теленә безнең мәктәптә бик зур внимание бирелә. Тоже тик куанырга гына була ул эшкә. Тантанада кунаклардан кытлау сүзләре яңгырады, бүләкләр тапшырылды. Бу барлык укытучылар өчен, укучылар өчен мөһим көн иде. Елдан-ел балаларга дәресләр өчен уңайлы шартлар булдырырга тырышалар. Еллар узгач, инде бүгенге укучылар үз чыгарылыш кичәләренә киләчәк. Мәктәпне тәмамлаучылар һәм анда эшләүчеләр арасында күренекле шәхесләр бихисап. Тарих күрсәткәнчә, аларның саны арта гына. Туган мәктәп көне Оренбург җирлегендә 2005 елдан бирле үткәрелә. Барысына да сәламәтлек уңышлар һәм яңа казанышлар. Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Ринат Абсалямов, татарлар. Тапшыруыбызны Феликс Мортазин шигырь юллары белән төгәллибез. Туган җирем, туган халкым диеп, утлар, сулар кичкән улларың, матурлыкны, гүзәллекне җыйган зифа буйлы горур кызларың. Күп милләтләр бергә тату яши, бергә бәйләп язмыш юлларын, бергә гасырларга илтә милләт данын, туган ил данын. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.